тамашачылары аңа алкышлар яудырмый. Ул скульптор. Ләкин аның ясаган сыннарын күпләр күрми кала. Ул табиб. Ләкин аның пациентлары сирәк кенә аңа рәхмәтле булалар. Күбесе хәтта дәваланырга да теләмиләр. Көн сайын йогынланып хезмәт итәргә көчне каян алыргасың? Бары тик үзеңнән генә. Үз эшеңнең бөеклеген күрә һәм аңлый белүдән генә. Бары тик җәмгыять тирә-юньдәгеләрнең хөрмәте һәм ихтирамы яшәтә. Этәргеч бирә аңа. Ул укытучы. Әйе, көндәлек мәшәкатьләр, план, журнал, билгеләр, ата-аналар белән эш, дәресләр, аның барлык тормышын биләп торсалар да, ул барлык шәхси борчуларын онытып, көн сайын укучылары янына килергә, күтәренке кәеф белән белем һәм тәрбия бирергә көч таба. Ул укытучы. Ул укытучы. Әгәр дә кешенең киләчәк тормышында бер нинди дә шатлык өметләре булмаса, ул кеше дөньяда яши алмый. Кешенең иртәгә буласы шатлыгы тормышының чын стимулы ул. Кешедә без иң кадерле һәм кыйммәтле дип санарга гадәтләнгән сыйфатлар: көч һәм матурлык. Кешене тәрбияләү, аңарда кешенең киләчәктәге бәхеткә ирешү юлларын тәрбияләү дигән сүз. Укытучы үзе артыннан төркемне ияртеп, аңа юл күрсәтеп, ерак илләргә алып китүче киек каз. Укытучы ул кап-караңгы айсыз төндә дә күктә йолдызлар кабызучы шәхес. Ул йолдызлар күгебездә озак еллар төрле утлар булып янса иде. Без кабызган утлар булып.
матур җыр кебек, дөнья мәйданында данлар яулап, мәңге яшә шаулап, гөр килеп. Актанышым, туган җирем минем, бәхет шатлыкларының алтаңы ай кояштай сүнми, балкып яшә, халкыбызның данлы ватаны. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Сезне күрүебезгә шиксез шатбыз. Барыгызга да исәнлек, саулык, тынычлык, иминлек, аяз күк йөзе, гаиләләрегездә муллык, бәхет теләп, сезнең игътибарыгызга үзәк мәктәпләрнең дуслык күпере дип исемләнгән концерт программасын тәкъдим итәбез. Сезнең җылы карашлардан залыбызга иңсен нур, берләштерсен күңелләрне, дәртле бию, моңлы җыр. Истә калсын бу очрашу, бер күрешү, бер гомер. Тагын бер кат сәлам сезгә. Күңелле ял, хәерле кич. Эй, бу яз. Йөрәкләрне җилкендереп, күңелләрне серле моңга күмүче илаһи мизгел. Кайдадыр ашкыну, җанлану тойгысы табигать дөньясына гына кагылып калмый, кешеләр тормышына да үтеп керә. Бу чорда күңелләр дә тулышкан елгалар шикелле, гади дөнья ярларына гына сыеп калмыйча, хис тулкыннары булып ташып, ургыларга гына торалар. Хисләр, язгы хисләр, әлбәттә, җырга, моңга әверелә. Сәхнәдә Рәмис Хасанов каршы алабыз.
Минеке икән хыяллар. Көн артыннан көннәр үтә тора. Сорау арты, сорау куялар. Үз-үземә сорау бирәмен дә, табам аннан аңа җавабын. Хыял, хыял, нинди ләззәтле син, ташламыйсың мине һич кайчан. Бу тарлыкта ялгыз нишләр идем, ярый әле син бар, ичмасам. Сәхнәдә кызлар вокаль ансамбле, зәңгәр кыңгыраулар. Безнең җырлар төрле-төрле. Бар шаяны, моңлысы, бүгенге замана җыры, бар аның борынгысы. Тирән мәгънәле җырларны тыңласаң, уйландыра, җиңелчә яңгыраганы көлдерә, куандыра. Сәхнәбез түрендә Гөлназ Солтанова, өр яңа баштан.
Edeniz, barımızda bir gelip, bir mizgilge bugün okutuşlar tırmışına göz salayıqal. Okuşlar bilmegende. Nişek yaşilerde ne bilen yanalar ikenalar. Halleriniz nişek? Zaman okutuşları. Sizin ihtibarınızga zamanşa biyu okuşlar bilmegende. Flame. You saw me off.
Агыйдел агымнары. Эй, аның агылғаны, истәлі агыйделдә йылдызлар табынғаны. Әйе, агыйдел дигәндә аккышлы, актаныш телгә килә. Данлыклы ул безнең туган җиребез. Талантлы уллары, кызлары белән данлыклы, баяннары, абзаллары белән, Минтимере белән, Әлфиясе белән данлыклы. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернат башлангыч сыйныф укытучылары башкаруында Аттан Агыйделдә ак пароход шигъри музыкаль композиция. Көтіп алдым, бүдіре толға сүйеліп, юлдаш итеп жырын алдым, кетем әлі диеліп. Айлы кешелері де көңіліме қозғала, Yardak tollar eylene bütün jir şarı, başkayım da eylene. Anısu, nige yamanısu, eci ağamısu. Jırımını tımala kara, ecel doğrularımla, silahına gülek iken, sulaş alılarımla. Çileklerim öldüremeli, sulu şaykalayındı. Sina digen jırlarımda kolay, hay kolayındı. Yıraklarda jır miken, duman miken olara. Dulkınlar şunday şoğada, jırlar kırıp yuvala. Künüldeki dulkınlar, İlizlikinden kışlı, dingizlikinden kışlı, Köklerge oşar tüslü, köklerge oşar tüslü, Sima kul suza tüslü. Salavat köpürü oşar, jırlarım uzak tüslü. Tonuş mina şebetam, kuşular şiye kızıl, yeşil zenge sarısına, Kuşulup jırla kızıy. Salavat köpüründeki tüsler sayın tavuş var. Eremede ergeneşte ondan da kuş tavuşlar. Yetim deyip durmadılar, jırlattılar tuktavsız. Hatırlamim jırlarımның kolganların huplausuz. Jırım bir tilim ikmekti, bir tokta şeyde buldu. Kutup jilli kışta buldu, şuldegi şeyde buldu. İski bişmek iski tugel, Amerika jibergen. Oktanışta bir
bitsin eli digenler. Optanış Kozan orası, 2 tövlük barası. Ulasa hissetesman, bit arırsın, boğarsın. Ağaydilde tuğup üsken, şunda pişken jilekmin. Zamanası yetim itse de, kim düşündür kirekmin. Zamananı hurlısılar, zurlısılar olda ele. Min zamanını üzüm jırlıyım. Kurasilerim olda ele. Jırlarımda oktanışka, min eğlenip koydum mu? Ergenişte ol sulanı, şırdan bulup otar. Sonduğaç koytkan diyerler, kızlar kirşe kağanda. Ergenişte ür yamacı, duayna koykağanda. Yürek yamansız, yalnız yergende, günlerde mansız, saf mehabetim, aylarda iken, tabılır miken, hiç yağmasız, uzgalaklı balaşağım. Enkeylersiz balaşağım, ekiyet dolu balaşağım. Mum, jırlı mumlu balaşağım, dertli tüylü balaşağım. Yılap mında balaşağım, jırlarımda yanaşağım. Жырлыйк әле без татлы җыр. Мең рәхмәтләр әйтеп бу көнгә. Ишеттерик моңлы сазыбызны урлап алган җырлары түгелле. Жырлыйк әле тагын бер яңа җыр. Халкыбызның моңлы киене. Сезнең ничек минем горур күңел татар булуына сөенә. Сәхнәдә егетләр вокал ансамбле. Эх, сез матур кызлар. Җитәкчесе Татарстанның атказанган укытучысы Рәфидә Нурияхмәтова. Yüreğimde yanılarına ağlamışsın.
Сәхнәдә кызлар вокаль ансамбле Балан.
Гөлшә Мусина. Gürlengen göllerime sular sipten ülkeler Kizlerinden güldün buğay kalmadın lan ülkeler Al şişke artık güllerin günde sular sipten gel Ezilir güzelim ilgisin yaşkende Al şişke artık güllerin günde sular sipten gel Ezilir güzelim ilgisin yaşkende Günlerinin şeşeklerin Karın terkini sıklanır Belkitle mizgillerini İske ağlar şatlanır Al şişke artık güllerin Günde sular sipken gel Ezilir güzelim İlgisin yaşkende Al şişke artık güllerin Günde sular sipken gel Ezilir güzelim İlgisin yaşkende Şekerlerinin parçalarına Sipele kız nurların Kizlerin başkanda burada Gün yerinde cırların Al şişke artık güllerin Günde sular sipken gel Ezilir güzelim İlgisin yaşkende Al şişke artık güllerin Günde sular sipken gel Ezilir güzelim İlgisin yaşkende Изге тілек білен достар, тамамлана бәйрәм кешәбез. Илнең җирнең тыныч көннең кадерен белеп, армый яшәгез. Кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар, менә сезнең белән саубуллашыр чак та җитте. Бу бәйрәм тамашасы сезнең күңелләрегезгә дәрт өстәсен. Шуның белән концертыбыз тамам. Булганыгыз өчен, алкышларыгыз өчен, килгәнегез өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Хөрмәтле командалар, инде әйтеп битәсем килә, мәгариф ул иң зур районда системаларның берсе, иң авыр, иң катлаулы системаларның берсе. Инде әммәләргә шуңа да карамастан, укытучылар, хөрмәтле укытучыларыбыз, аларның җитәкчеләре шулай катнашында шундый күңелле чыгышлар булды. Рәхмәт, вакыт табып шундый зур итеп концерт номерлары күрсәттегез. Киләчәктә дә шулай җырлы, бөйле булып, сәламәт булып, исән-сау эшләргәсен, яшәргәсен. Рәхмәт барчагызга. Үзегезгә рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.